Кәләше районы Алан урта мәктәбе музейын тәкъдим итәбез. Музейбезнең шактый зур урыны Бөек Ватан сугышы истәлекләренә бирелгән. Биредә ватаныбыз азатлыгы өчен авылдашларыбыз Сталинград сугышында Ленинград блокадасын алар бөек җиңүне якынайттылар. Партизан Бәйрәмгали, Бөек Ватан сугышында һәлак булган укытучыларыбыз һәм башка экспозицияләр эшли. Сугыш булган җирләрдән эстә бар, укучыларыбыз табып кайткан солдат каскалары, гильзалар, ярчыклар, сугышчыларның шәхси кирәк-яраклары, сугыштагы батырлыкларны раслаучы медальләр, грамоталар, солдат хатлары, фотолар да әлеге экспозициядә урын алган. 2 тапкыр Кызыл Йолдыз ордены иясе Хафизов Әхмәдулла абыйның шәхси истәлекләре музейбездә урын алган. Ватаныбыз азатлыгы өчен бүлегендә безнең горурлыгыбыз. Кызыл Йолдыз ордены кавалеры Шәһәтдинов Мөхәммәд, 2 тапкыр Кызыл Йолдыз ордены белән бүләкләнгән Хәдиуллин Җәннәтхан һәм пулеметчы Таисия Сабирҗанова, ветеран укытучыбыз Бари Галиев, Ленинград блокадасында тормыш юлы аша машинасы белән азык-төлек алып кергән Инсаф Нәҗмиев хакында язмалар, фотолар урнаштырылган. Безнең авылдан 9 кеше Сталинград сугышында катнашкан. Биредә аларның фотолары, Шәһәтдинов Кыямның истәлекләре, Хадиева Гөлбәдәр хакында язма, авылдашларыбыз Сталинград сугышында бүлегендә урнаштырылган. Бөек Ватан сугышында илебезнең җиңүенә зур өлеш керткән, сугышып исән кайткан солдатларның исемлеген, шулай ук тылда хезмәтләре белән җиңүне якынайткан авылдашларыбызның исемнәрен дә музейда күрә алабыз. Безнең тагын бер горурлыгыбыз Хәлиуллин Бәйрәмгали. Аның батырлыклары партизан Бәйрәмгали бүлегендә яктыртыла. Музейда шулай ук Алан урта мәктәбеннән сугышка киткән 11 укытучының исеме, кайберләрнең фотолары урнаштырылган. Әлеге укытучыларның берсе дә сугыштан исән әйләнеп кайтмаган. Музейда шулай ук мәктәп тарихына да шактый урын бирелгән. Легендар шәхес без белем ала торган мәктәпне төзетеп, аны район һәм республика күләмендә генә түгел, Россия күләмендәге алдынгы мәктәпләр рәтенә күтәргән Дадуков Павел Андреевичның хезмәт юлын чагылдыручы, мәктәп тарихы, анда эшләгән укытучылар хакындагы легендар шәхес, мәктәп тарихы экспозицияләре эшли. Шулай да музейда иң әһәмиятле тарихи истәлекләр дип авыл тарихы экспозициясен атар идем мин. 5 гасырлык тарихы булган авылыбызның шәҗәрәсе, төрле чорда авылдашларыбыз кулланган көнкүреш кирәк-яраклары, шиккән һәм теккән истәлекләр, 19 гасырга караган язмалар, документлар, фотолар авылыбыз тарихын тирәнрәк өйрәнергә ярдәм итә. Күренекле шәхесләребез бүлегендә авылыбызның күренекле шәхесләре хакында кызыклы мәгълүматлар урын алган. Экспозицияләр арасында колхозлашу чорын, аның үсешен раслаучы мәгълүматларны үз иченә алган экспозициядә шактый кызыклы. Бүгенге көндә Алан ширкәте Марс-2, Байкал, Кызыл Күкчә колхозларыннан торганлыгын без колхоз тарихы экспозициясендә күрә алабыз.